Яңалыклар чыгарылышы үз ишин башлап жиберди. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Шәһәр футболчыларны үстерән Пушкин урамында яңа спорт мәйданчыгы ачылды. Парковка өчен урыннар юк, бордюрлар жайсыз. Шаулар безнең Ишегалды республика программасын гамәлгә ашырудан канәгать түгел. Транспортны иминиятләштерү мөмкин түгел. Автобус хуҗасы ОСАГО рәсмиләштергәндә нинди проблема белән очрашкан? Статистика мәгълүматлары буенча соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче тагын 49 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шалуда узган тәүлектә коронавирусның 12 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп 2 сентябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 25560 очрагы билгеле, аларның 22358 терелгән, 57се узган тәүлектә. Мәктәпләр һәм балалар бакчаларынан тыш Шалда спорт объектларында ачылуын дәвам итә. Әйтик, Пушкин урамындагы 78 номерлы лицей территориясендә яңа футбол мәйданчыгы барлыкка килде. Тантаналы ачылышта шәһәр мэре Наил Мәхдиев тә булды. Мы рады приветствовать вас на церемонии открытия универсальной спортивной площадки. Берничә айлык бу урын буш майдан булганы бирде. Балалар футбол уйнаган һәм физкультура дәресләрендә шөгыльләнгән. Яңа спорт майданчыгы республика программасы кысаларында төзелде. Я поздравляю с хорошим приобретением. Пользуйтесь, играйте. Есть освещение. Погода, я думаю, что еще будет благоприятствовать. Как раз сегодня хорошая футбольная погода для того, чтобы играть и пользоваться тем, что для вас построили взрослые. Хәзер яңа майданчыкта физкультура дәресләре генә түгел, ярышлар да үткәргә планлаштыралар. Лицейның футбол командасы бердә үз көндәшләрен кабул итәчәк. Беренче матчны ачу тантанасыннан соң ук уйнаганнар. Была футбольная площадка, но не оборудованная. И вот сегодня мы видим прекрасно оборудованную площадку для детей и микрорайона, и нашего пролицея. И даже вот садик пришел сегодня к нам в гости. Нам очень нравится. Очень хорошая, да. Нам нравится. И я всегда мечтала о такой площадке. Шуны да билгеләп үтәргә кирәк. Яңа уку елына 2 универсаль майданчык ачылды. Аның икенчесе 43-нче мәктәп территориясендә барлыкка килде. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Айдар Мусин, яңалыклар. Яхшырак булуын теләдек, әмма башкача килеп чыкты. 29-нчы комплекста яшәүчеләр Ишегалды территориясын төзекләндерү турында нәкъ менә шулай дип белдерә. Шаулар безнең Ишегалды программасын гамәлгә ашырудан канәгать түгел. Аларның сүзләренә караганда, алар шәһәр администрациясенә дә, Казанга да берничә тапкыр мөрәҗәгать иткән, әмма вазгыять үзгәрми. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. 29-нчы комплекс безнең Ишегалды республика программасына эләккән шаулар микрорайоны төзекләндерә башлауларына, юл һәм тротуарларны, балалар майданчыкларын чиратлап төзекләндерүгә шатланган, әмма халык фикеренә колак салмадылар дип белдерде 29:08 йорт буенча җаваплы зат. У нас есть на территории парковочные места, которые должны были по нашему требованию выполнены. Их не оказалось. И пожарные гидранты, которые находятся на территории, они мешают парковке и выезду, и парковаться. Поэтому мы обращались к прорабу. Прораб, ссылаясь на администрацию подрядчика, запретил якобы... Вот этот широкий тротуар, на который может проехать автомобиль, должен был быть перенесен ближе к дому. Проект позволял, и нету здесь канализационных колодцев и каких-то кадастровых размеров, которые не позволяют осуществить этот проект. Парковка проблемасын тротуарны элек булганча ясап гади генә хәл итеп була иде дип саный шаулар. Шулай итеп эшчеләр 20 сантиметрдан артык майданны ота алыр иде. Йорт буенча җаваплы зат сүзләренчә, алар да шулай ук бордюр почмакларын кисүләрен сораган. Бу чор автомобильләргә парковкадан тоткарлыксыз чыгу мөмкинлеген бирә. В самом начале проекта мы хотели, чтобы вот здесь были парковочные места, то есть для жителей этого дома и ближайших, и гостей. Но сейчас этого не оказалось в конце проекта. Немного разочарованы, конечно. Пройдет год-два, и будет опять то же самое, будут ямы, которые у нас и были.
Ну, еще мы просили расширить вот выезд мимо нашего дома. Его на все просьбы, несмотря на наши, не расширили. А это очень важно. Зимой дороги и так сужаются, потому что много снега бывает. И машинам, получается, вообще практически не выехать. Biz 29-нчы комплекста яшәүчеләрнең дәгъваларын безнең Ишегалды республика программасы вәкилләренә җиткердек. Сорауларны кабул иттеләр һәм якын арада рәсми җавап бирергә вәгъдә бирделәр. Лилия Гатина, Розалия Фахретдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Зыянға эшләүче категория автобус йөртүчеләргә һәм мотоциклчыларга САГАда иминиятләштерүдән баш тарталар. Безгә зур габаритлы транспортны иминиятләштерә алмаган чаллылы мөрәҗәгать итте. Транспортсыз ул йөри алмый, башка төбәкләрдән килгән компанияләрдән полис рәсмиләштерергә җыенмый, чөнки ул берничә тапкыр кыйммәтрәк. Имният компаниялары инде күптән автобус хуҗалары һәм таксистлардан читләшә башлаган, алар зыянга эшләүче категория дип санала. Шуңа күрә имниятчеләр алар белән элемтәгә кермәүне өстен күрә. Чаллылы Дмитрий Абрамов үз автобусын иминиятләштерә алмауын нәкъ менә шулай аңлата. Началось с августа месяца, с конца июля даже. Вот, обратился в страховую, получил отказ. Отказ без объяснения причин. Обратился в прокуратуру. Прокуратура вынесла, дала мне ответ на обращение, что в адрес страховой компании «Альфа-страхование» внесено представление об устранении нарушений в сфере закона об ОСАГО. Шәһәрдәшебез транспортны иминиятләштерә алмавын беренче генә тапкыр түгел ди. Мотоцикл белән дә шул ук хәл булган. Аның дусты йөк машинасын ОСАГО полисын ала алмаган. Шуңа күрә аңа моны башка төбәктә эшләргә туры килә. Бу исә күпкә кыйммәтрәк төшә. На письменное заявление они должны ответить хоть как-то. То есть, ответить они могут только так. Да, конечно, приходите вот такого-то числа. Это вот первое. И второе, если, в принципе, человек пришел и сможет доказать, что, то есть, если, например, ему говорят, мы отказываем вам в страховке, он, например, с диктофоном находится, то в этом случае можно будет также с претензией обратиться. То есть, должно быть доказательство вот этих отказов. Закон нигезендә ОСАГО килешүен төзүдә проблемалар булырга тиеш түгел. Иминятчының аны төзүдән баш тартырга хукукы юк. Әгәр транспорт хуҗасына страховка рәсмиләштерергә теләмәсәләр, ул Россия автоиминятчылар берлегенә мөрәҗәгать итә ала. Лилия Гатина, Руслан Бикмухаметов, Хайдар Мусин, яңалыклар. Чаллыда яңа проект старт алды. 1 сентябрьдән 14-тән 22 яшькә кадәрге чаллылар Пушкин картасыннан файдалана алалар. Картаны алу өчен дәүләт хезмәтләре нокта мәдәният махсус мобиль кушымтасында теркәлергә кирәк. Картаны кушымта аша электрон рәвештә алырга, шулай ук почта банкының якындагы бүлегендә заказ бирергә мөмкин. Пушкин картасы кысаларында мәдәни чаралар исемлеге Россия Федерациясе мәдәният порталында һәм дәүләт хезмәтләре нокта мәдәният кушымтасында урнаштырылачак. Әлеге проект Чаллыда 11 мәдәният учреждениесе катнаша. Органзалам, КамАЗ мәдәният йорты, Булгар бию театры, Энергетик мәдәният йорты, Игорь Лерман камера оркестры, Чаллы картиналар галереясы, Визит джаз оркестры, Туган якны өйрәнү музее, Мастеровой рус драма театры, Чаллы дәүләте курчак театры, Аяз Гыйләҗев исемендәге Чаллы татар дәүләт драма театры. Картага 3000 сум күчереләчәк. Әлеге акчаларны яңа елга кадәр тотарга кирәк. 2022 елның 1 гыйнварыннан дәүләт инде 5000 сум күчерәчәк. Шунысында билгеләп үтәргә кирәк, бу карта буенча өлкән яки кече туганнар яки дуслар өчен билетлар сатып алырга ярамый. Җәй сизелмичә үтте, кабаты мәктәпкә җыенырга вакыт җитте, әмма бу моңсулану өчен сәбәп түгел, чөнки апельсин сәүдә үзәгендә белем көне уңайнан бәйрәм оештырылды. Балаларга төрле уеннар, интерактивлар үткәрделәр һәм бүләкләр тапшырдылар. Бәйрәмнең якты мизгелләре безнең телекамера объективына да эләкте. Апельсин сәүдә үзәгендә чын бәйрәм оештырылды. Иҗади уеннар, төрле мастер-класслар, дискотека, аквагрим, табышмаклар, конкурслар һәм әлбәттә татлы бүләкләр. Данное мероприятие у нас проводится впервые. Хотели порадовать наших школьников с таким чудесным праздником. Решили порадовать, думаем, как-то их украсить, их осеннее настроение. И в связи с этим мы решили провести такой чудесный праздник. Апельсин сәүдә үзәгендә күңел ачу программасы балаларга да, аларның әти-әниләренә дә ошады. Балаларга бик ошый. Бийләр, аквагрим ясыйлар, мастер-класста катнашалар. Чара бик күңелле, оештыручылар бик әйбәт оештырганнар. Балаларга мин күрүемчә бик күңелле.
Монда чараларны алга табада уздыру планлаштырыла дип уртаклаша оештыручылар, әмма яхшы кәефтән тыш бирдә бик яхшы товарлар да сатып алырга була. Барлык чаларны һәм шәһәр кунакларын апельсин сәүдә үзәгендә көтеп калалар. Біз сіздің есігізге түшірәбіз. Республикада коронавирусқа қаршы вакцинация дәвам ете. Прививка ясат үзіңні һәм яқынларыңны сақла. Бүгінгі шулар еді. Мен Алина Валиева сіздің білен сау болашам. Иқтибарыңыз үшін рахмет. С 6 по 11 сентября долгожданная продажа рыбных деликатесов прямо с Камчатки. Свежий улов, чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. ТЦ Грин, первый этаж. Центр глазной хирургии Елабуга. Новейшее хирургическое оборудование. Операции выполняет врач высшей категории, кандидат медицинских наук, офтальмохирург с 25-летним опытом работы в ведущих клиниках Казани Алексей Расческов. Адрес Елабуга, улица Автомобилистов, 4.